Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясының узган елгы беренче очрашуы Орчадан, быелгысы Теләче районыннан башланды. Эшлекле киңәшмәгә район башлыклары, мәгариф һәм мәдәният бүлекләре җитәкчеләре татар телен үстерү буенча хәлне уртага салып сөйләшү һәм киләчәккә яңа бурычларны билгеләү өчен җыелды. Тулырак хәбәрчебез Ләлә Зайнуллинаның махсус репортажында. Кояшкай балалар бакчасының уңыш сире бик гади, тырышлык. Алар иң яхшы билингваль балалар бакчасы бәйгесендә җиңеп 1 миллион сумлык грант Татарстанда ел бакчасы исеменә лаек булганнар. 2020 елда үткәрелгән туган телдә белем һәм тәрбия бирүне оештыра торган иң яхшы балалар бакчасы грант иясе дә. Безнең балалар бакчасы 94 елда ачылганнан бирле милли балалар бакчасы булып йөртелә. Безнең бакчада милли тәрбиянең киләчәге зур дип шандырасым килә. Әтиәниләр белән без кергәндә сөйләшәбез. Сез ничек карыйсыз? Безнең балалар бакчасының татар балалар, милли балалар бакчасы икәнен белеп килдегезме дигән сораулар белән инде шулай ук алар җавап бирәләр. Без татарлар арасында яшибез. Безгә татар телен, балаларның татар телен белү бер вакытта да комачауламас. Грант ярдәмендә матди база яңартылган, уенчыклар, методик әдәбият, фотоаппарат, ноутбук, принтер, камера һәм мультистудия сатып алганнар. Мультистудияда балалар әкиятләр өйрәнеп пластилиннан геройларын ясый, аннан үзләре үк мультфильм әзерли. Һәр җир карваган, сулар базанган, уйный җир буран, пукашан туган. Бакчаны тәмамлап чыкканда балалар татарчада, русчада иркен аралаша. Бакчадагы музейда гырыф-гадәтләре безгә ихтирам уятуда бәяләп бетергесез хәзинә. Бу экспонатлар безнең тузан җыеп кына ятмыйлар. Без аларны һәр даим шөгыльләрдән тыш чараларда, әкиятләрне сәхнәләштереп уйнаганда кулланабыз. Киләсе объект 643 бала белем алучы Теләченең бердән-бер урта белем бирү мәктәбе. Биредә укыту электән рус телендә, тәрбия чаралары ана телендә алып барыла. Узган елның август азагында Орчада узган семинардан тәҗрибә өйрәнеп кайтканнар. Хәзер дивардагы эленмә мәгълүмат ике телдә бирелгән. Киләсе уку елына 1нче сыйныфтан ук татар сыйныфлары ачу игълан ителгән. Шәһәр мәктәпләреннән аермалы буларак, укучылар фәннәрне рус телендә үзләштерсә дә, үзара татарча аралаша, фикерли. Татар теленә багышланган фәнни-гамәли конференция, олимпиадаларда катнашып, мәктәп укучылары призлы урыннар ала. Республика күләм олимпиадаларында бик теләп катнашам. Әлеге өлкәдә казанышларым да бар. 6нчы сыйныфтан бирле татар теле һәм әдәбият олимпиадаларында катнашып призлы урыннарга лаек булам. Республика күләм олимпиадасы булгач инде җайлы дип әйтеп беренчектә булмый. Тел өйрәнергә мөмкинлек бирүче тагын бер хәзинә китапханә. Теләче районы китапханәләрендә 200 мең дәнә китап бар. Без бу туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын алдан ук зур дулкынлану белән көтеп алдык. Зур эш планнары төзедек. Шуларның иң зурысы дип әйтер идем. Ул инде безнең яңа елга кадәр үк башланып китте. Туган телдә дәшсәм генә туган җирем мине аңлар дип исемләнгән сәнгатьле сүз бәйгесе игълан ителде. Әйе, мәгариф оешмалары, мәдәният учакларында да Теләчедән үрнәк алырлык тәҗрибә бар. Әмма борчыган проблемалар да җитәрлек. Район үзәгендәге 5 беренче сыйныфның 5сендә барлык фәннәр рус телендә укытыла. Яңа уку елыннан татар балалары татарча укый торган 2 сыйныф булдыру бурычы куелды. Ярты ел элек куелган бурыч Казан арты районнарында өлешчә үтәлгән. Әйтик, Орча район үзәгендәге 7 мәктәптә 21нче сыйныф бар. 5 беренче класста белем һәм тәрбия тулысынча татар телендә бирелә. Безнең мәгариф учреждениеләрендә әтиәниләр белән эшләү. Безнең бит мөхит татар телен үстерү өчен без инде Татарстанда яшибез дип әйтсәк тә, зур дәүләтебез күзлегеннән караганда әле рухи ихтияҗның сай булуы сизелә. Чөнки күпчелек милләттәшләребез миңа нәрсә бирә ул, киләчәктә тормышта кирәк буламы миңа дигән андый фикер яши, бигрәк тә яшь әтиәниләрдә. Һәм шуңа күрә алар инде балалар бакчаларына тәрбиягә биргән вакытта да, мәктәпкә балаларны биргән вакытта да
күбрәк рус телендә тәрбия һәм рус телендә белем бирүне максат итеп куялар. Тәрбия һәм татар телендә белем бирсәң дә, минемчә, баланың инде аның үсеше тоткарламый, ул хәтта күбрәк сәләтле һәм тормыш өчен отышлырак булачак киләчәктә. Менә шушы фикерне безгә әтиәниләргә сеңдерергә кирәк. Комиссия рәисе Марат Әхмәтов татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча бурычларны республиканың барлык районнарына да бер төрле куеп булмый. Әлки, Тәтеш, Спас, Аксубай һәм башка районнарда бу мәсьәләне кузгату авыр һәм каршылыклырак. Казан арты районнарына ныграк таянырга өметләнәбез дип бәяләде. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Теләче районы.